Qozanda 3-nче тапкыр Bütün Dünya Татар яшьләренең форумы узды. Елдан-ел бу чараның әһәмияте арта гына бара. Делегатлар татар телен мәҗбүри рәвештә белергә тиеш дигән шарт куелды быел. Безнең Свердлов өлкәсеннән барган бер төркем яшьләрнең хәле ничек? Үзләрен кайсы яктан таныта алганнар? Киләсе сүзебез шул турыда. Август ахырында Татарстан Республикасы көннәре вакытында Казанда бөтен дөньядан 500-дән артык татар яшьләре 3-нче форумда катнашты. Быел бу чараларда катнашырга теләк белдергән делегатлар алдына билгеле бер шартлар куелган. Бер зур шарт бар иде. Татар телене белергә тиеш иде без. Форумга барырга. Форумга Баручылар татар телендә сөйләшергә тиеш. Аңларга тиеш иделәр. Менә форумда нинди темаларга сөйләшүләр булды? Менә аралашулар нинди темаларга? Татар мәдәният турында сөйләштек, татар теле турында, татар гаилә турында, сәясәт турында, Татарстанның суверенитеты турында төрле темалар булды. ислам турында. Шундый мизгелләр көчле тәэсир уятты диләр делегатлар. Ягъни чит илләрдән килгән татарлар белән фақат татарча гына аралашырга кирәк булды. Рус телен бөтенләй диярлек белми алар диләр. Үзара татарча сөйләшәләр, икенче төрле сөйләшәләр, бөтен сүзләрне аңлап бетми. Барыбер без татарлар, барыбер без анда сөйләштек, бергә йөридек. Шул миңа бик охшады. Нинди татарлар белән аралаштыгыз, таныштыгыз? Безнең дуслар Шиләбедән, Төменнән, һәм татарлар Австралиядан булдылар бугай, Турция, Венгрия, Финляндия, бик күп татарлар инде. Алмания, Кытайдан күп татарлар килде. Украина, Азербайджан, Узбекистан. Яшьләр үзләрен тиешле дәрәҗәдә күрсәткәннәр. Афәрин дуслар, алга таба да эшегез, күңелегез белән татар данын күтәреп яшәгез. Һәрчак шулай бүләкләр, дипломнар белән макталыгыз. быел яңа бюро сайланды. Ул бюрога күп кеше регионнардан керде. Менә Свердловск өлкәсеннән күп кеше керде, 3 кеше керде. Менә Татарстаннан соң безнең представительство, безнең 3 кеше ул иң күбе була инде. Бүгенге көндә яшь буын вәкилләре яңа проектларга, яңа чараларда катнашырга хәзерләнә. Ярчалыда бик зур оешма бар. Алар җыйналар бөтен Россиядән КВН командалар татарча. Менә безнең дә бер фикер бар, аларга безнең команданы җибәрергә. Хәзер менә эшләйбез, ясайбыз, уйлыйбыз ничектер инде команданы, татар команданы сайларга. Рамазан ае тәмамлангач, Яшен оешмасы шәһәребездә Шәкшәк пати дигән чара оештырмакчылар. Ягъни шәһәр халкын урамнарда милли ризык белән сыйлау булачак. Бу чара илебезнең төрле төбәкләрендә һәм чит илләрдә дә узачак. Шулай итеп, татар яшьләр дөньясы һәрчак гөрләп торсын, сүнмәсен. Казаннарда гына түгел, башка төбәкләрдә дә яхшы яктан үзегезне күрсәтә белегез. Татар яшьләре берләшегез. Көчле булыгыз. Бердәмлектә көч.